безгә бик күп шатлыклы вакыйгалар китерде. Ләкин кызганычка каршы елыбыз белән саубуллашырга вакыт килеп җитә. Ә инде 2020 ел безгә тагы да зур бүләкләр алып килсен өчен, без елыбызны матур итеп каршы алырга тиешбездер. Шулай бит, Рузилә? Әйе, Гүзәлия. Ә сезгә, дуслар, без Рузилә белән шундый матур сюрприз әзерләдек. Әйдә, сыздыр, Рузилә. Çiçekler gibi kar yağar, hatırlatıp yemlem ay kişim, şımır çiçek akkan tuğayda, yürgen eden yağmur kişim, şımır çiçek akkan tuğayda, yürgen eden yağmur kişim. Durmuş yolları su dişte, ayırıldı türlü yaklarga, şulayda erken biliste, alıştırmaman yaklarga, şulayda erken biliste, alıştırmaman yaklarga. Aralarda uzun yollar var, varır idem de bir aramay, uğraşırken işe yıllar var, nişik düzermensin sağınmay, nişik düzermensin sağınmay. Eyleli güzeliye, uzibizşe, tatarşanı, bigeli bibizme, eyle. Дуслар, барыгызны да яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйм. Жан тынычлыгы, исәнлек, иминлек һәм матур тормыш телим. Яңа ел безгә бары тик яхшы кәеф, матур вакыйгалар һәм инде яңа үзгәрешләр китерсен. Бер-берегезне яратып, бер-берегезне кадерләп яшәгез. Яңа